теге еврей мишәр турганын белгәч аслынган дип әйтмәгәннәрдер бит инде, юкка түгелдер дип уйлыйм мин. Менә шулай. Инде белмим, тапкырлыгын, хәйләкәрлеге. Шулай мишәр белән менә татар нәрсәсе белән аерыла дигәндә менә тапкырлык белән, үҗәтлек белән генә аерыла микән? Ruslar 3 harf bilen әйтәйме? Татарлар 2, мишәрләр 1. Ruslar нәрсә ди? Дом ди. Татарлар эй, ә мишәрләр у. Бетте китте. Кашы икән, икенче өстәмә концертка да туызал килгән икән. Сезнеңчә дөрес түгел дип уйлыйсызмы? Дөрес, бик дөрес. Мондый концертлар күбрәк булсын, аны бөтен теге регионнарда да үткәрергә кирәк дип уйлыйм мин. Ну, әнди мин буадан, шуңа күрә мин буа мишәре дип әйтеп булайын. Күпмесе минем дуслар да килгән янда, алар бөтенсе мишәрләр түгел. Шуңа күрә менә татарлар да бар, анда мишәрләр дә бар, урыслар да бар. Минем менә танышларым да килгәннәр, урыслар да бар. Бөтен кешегә кызык бу концерт. Булганча бүлү дөрес. Чөнки ничек килгән шулай бүленә ул. Аңа карап, ләкин без татарлар үзебез бүленергә тиеш түгел. Без бер. Кем генә булсак та, безнең бит чыгышыбыз без Кыпчактан чыкканмы, Булгардан чыкканмы, яки Хазардан чыкканмы, анда компонентлар күптер. Бөтенебездә. Ләкин безне бер тел, бер моң, бер яшәеш берләштергән, без бер дә таркалырга тиеш түгел, бер-беребезне шул ки яратырга тиеш. Нинди мишәр буларак та, мин мәсәлән мишәрләрне үземнең татарларыма караганда күбрәк яратам кайбер яклардан. Алар бергәм, алар дуслар, алар шаяраклар безгә караганда, безнең татарлар ниндидер мокытырак һәм берсеннән берсе көнләшә торган гадәтләре бар. Тугры мишәр халкы, йөзгә әйтә торган, ачык, чын яна торган ул. Алар ничек әйтергә, бик ниләр шундый, кайнарлар. Мишәрем дигән программа булгачтан терис уйламасыннар. Без барыбыз да бер Худайның яраткан бәндәләре. Менә бүген җыелдык инде. Монда бит уйламагыз мишәрләр генә җыелган дип. Монда төрле халык бар. Нинди генә җырчы булмасын, аларны яраткан тамашачысы килгән. Үзенчәлек ул татар халкында аерым бер этисадана түгел, хәтта ки һәрбер районда бар. Хәтта ки һәрбер авылда үзенчәлек бар. Һәм әлбәттә мәдәнияттә ул үзенчәлекне киметергә ярамый. Кысарга ярамый, киресенчә аны матур итеп күрсәтергә кирәк. Безнең максатыбыз ул экранда да языла. Татар нигә яшәмәсен, мишәрләре булганда ди.